Дұғаның күші бек зор. Мен һәр вақытта да нинди генә Аллаһдан сынаулар киләме, Аллаһның дәүләте киләме, барсында Аллаһ Тәгаләдән икән аңлап, шөкерне бик күп иттем. Әгәр дә авырлык килә икән, бу бит Аллаһтан, "И Раббым, син миңа ярдәм итәсең" дип, аннан сорадым. Һәм бер вакытта да Аллаһ Тәгалә минем соравымны ишетмичә калмады. Әлхәмдүлиллаһ раббил галәмин. Минем үземә инде моны әтием кичкенәдән өйрәтте. Кызым, син үзеңә тормыш иптәшеңне үзең сорап ал. Изге теләкләр белән олы кешеләргә ярдәм ит. Элек бит инде менә ялгыз әбиләр бар иде. Пәке чабып, чишмәләрдән без су ташып алара, алып кайта идек әбиләргә. Шу вакытларда теләкләреңне кызым дип. Һәм ул теләкләр дә әлхәмдүлиллаһ кабул булды. Бик әйбәт кешегә мин тормышка чыктым. Ул инде Чишмәбашта, алар бик данлыклы гаилә иде. Юклыктан барлыкка килдем мин. Иптәшем дә бик әйбәт булды. Мин үзем 19-нчы кыз бала булсам да, мин үзем 5 ирмалай алып кайттым. Әти һәр вакытта да кызым ирмалай китерерсең дип миңа дуга кыла иде. Аның дугалары алар да кабул булды. Һәм балаларым тәртипсез булдылар дип әйтә алмыйм. Һәрберсе дә гаилә корып торалар. Әле барсы да дингә кереп бетмәсә дә, иншаллаһ, җума намазларына йөриләр. Нагатып 5 вакыт намазны укырлык вакытлары булмаса да, инде киленнәрем дә намазлы, әлхәмдүлиллаһ, шуларга сөйнәм. Һәм менә шушы авылда гыйлем бирә башлагач, Данил абый миңа калдырып китте бит инде. Син хәзер Гөлчирә гыйлем бирә аласың, мин биргәнне, минем вакыт юк, бирә башла. Әмма мин үземнең гыйлемемнең бик әз икәнен аңлап, Күкмара мәдрәсәсенә кирдем. Күкмара мәдрәсәсендә бик яхшы, инде ул хәзерге вакытта да Россия буенча иң алдынгы мәдрәсәләрдән санала бит инде. Мин бүгенге көндә шунда гыйлем бирәм һәм бик Аллаһка шөкерле, бик шөкер итәм шушы мәдрәсәләрдә миңа гыйлем бирергә көч биргәнне. Шушында миңа гыйлем бирергә насыйп булганны. Чөнки кичкенәдән минем бөтен хыялым укытучы булу иде. Балалар белән, иптәшләрем белән уйнаганда да мин һәр вакытта да укытучы булып уйнадым. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә миңа насыйп итте. Менә шу картаймыш көнемдә, шушы олы яшьтә балаларым, оныкларым булгач, гыйлем бирергә. Гыйлем биргән шәкертләрем алар минем үз балаларым шикелле кадерле. Мин алар өчен борчылам. Алар инде диндә булмасалар, алар өчен дугалар кылам тагы да, һәм Аллаһның рәхмәте белән дуга бер кашан да кабул булмыйча калган юк. Аллаһның сынавы белән Аллаһ Тәгалә мине зур операцияләргә дә, химияләр алырга да, обучениягә да, аларны да миңа насыйп итте. Бу да Аллаһ Тәгаләнең ниъмәте, һәм бу ниъмәтнең Аллаһ Тәгаләдән икәнен аңлап, мин аңа да дуга кылдым. Раббым, бу бит ширләр синең ниъмәтең, гөнаһларым бетер дип мин синнән дуга кылам, тәүбәләр итәм. Шушы гөнаһларым бетсенгә, син миңа шушы сынауларыңны бирдең. Һәм беләм, син бит дугаларымны кабул итеп, буларны кире уздырып җибәрәсең. Һәм Аллаһ Тәгалә Әлхәмдүлиллаһ раббил галәмин биреп торды, алып торды. Бүгенге көндә менә әлхәмдүлиллаһ раббил галәмин, һаман да мин гыйлем бирүемне дәвам итәм. Авылда инде Данил абый киткәннән бирле, калдырып киткәннән бирле бер елда калганым юк, гыйлем бирмичә. Балалар бик яратып йөриләр, бигрәк тә ир балалар ярата, ни өчендер. Алар инде сыры балалар кайсы алларыма менеп утыраннар да бар, синең янда утырасы килә дип. Ничә ел инде без балалар белән менә җәйге укуларында оештырабыз. Шушы җәйге уку мәктәптән алганнан соң аларга ул мәчеттә икенче төрле илһам алалар. Алар икенче төрле аннан көч алалар. Алар синең һәрбер сүзеңне йоталар һәм борчылалар өйдәге намаз укымаган әниләре өчен. Кайсы берсе әйтә, минем апаем әле яулыкларын киеп йөрми, борчылалар һәм бергә җыйналып дуга кылабыз. Һәм алар шундый сөенеп кайтып китәләр.